Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт филология факультеты 1992 елдан алып үҙаллы факультет буларак эшләп килә. Тәү сиратта безнең ике профильдә алып барыла бөтә уку процессы, мәсәлән, башкорт теле һәм әдәбияты, урыс теле һәм әдәбияты, башкорт теле һәм әдәбияты сит телләр. Сит телләрдән инглиз, гарәп, Кытай телләре үзләштерелә. Фәни булган халыктың гына киләсәге бар. Һәм без үз каданыбызда гына кайнамайбыз. Башкортстан Республикаһынан тыш Рәсәй кимәленә, унан тыш сит ил вузлары менән да без килешүләр төзегәнбез. Астананың Гумилев исемендәге университеты менән, Актүбәнең бер түгел ике университеты менән Сактаган Баишев исемендәге һәм Худайберди Жубанов исемендәге университетлар менән төзелгән. Уларның студентлары безгә килеп стажировкалар үтә, без уларга барабыз. Дөйүн кимәлдә фәнни-гамәли конференциялар үткәрәбез, йыйынтыклар бастырып сыгарабыз. Шулай ук Skype семинардар, Skype конференцияларда безнең алдынгы урыннарда торган эшләребезнең береһе. Рәсәй кимәлендә шулай ук Якут студентлары, галимдары менән бик тыгыз рәвештә эшләйбез. Тагыла шуны әйтергә кирәк. Ел һайын Таулы Алтай университетында Рәсәй халыклары телләре һәм әдәбияты исемле олимпиада үтә. Шунда безнең студентларыбыз бер вакытта ла урынсыз кайтканы юк. Студентлар әлбиттә укудан тыш тагы башка юнәлештәрдә эшләр алып бара. Тәү сиратта безнең фән, мәсәлән, чөнки фәне булган халыктың гына киләсәге бар. Безнең төрле проблемалы төркемнәр эшләй. Безнең тәҗрибәле укытучыларыбыз җитәкләгән бу төркемнәрдә беренче курстан алып 5нче курска тиклем студентлар, магистрантлар, аспирантлар да шөгыльләнә. Бик әүдем эшләп килә бу проблемалы төркемнәр. Спортка килгәндә әйтәйек, безнең Рәсәй кимәлендәге чемпионнарыбыз бар. Үз тапкыр Рәсәй чемпионы Рамил Галимов менән горурланабыз көрәш буенча. Һәм шулай ук ике тапкыр армспорт буенча Рәсәй чемпионы Гөлназ Әхмәтшина менән горурланабыз. Һәм быел гына грейп-ринг буенча безнең ике чемпионыбыз республика кимәлендә үтеп сыкты. Айтуган Янбирдин һәм Захир Кулмөхәммәтов. Һәм бунан тыш әлбиттә йыр бию дә бездән аша китмәй. Чөнки педагог тәү сиратта филолог, ул йырлай белергә, бии белергә, төрле яклап һәләтле булырга тиеш. Тик факультеттың үзендә генә 7 ырыу бию ансамбле бар. Мәсәлән, бүгенге көндә һуңгы горурланырлык яңалыктарыбызның береһе Казан кандаһында үткән Рәсәй кимәлендәге, хатта халыкара кимәлдә булып китте ул быел конкурста улар беренче урын яулап кайттылар. Шулай ук төрле вуз кимәлендәге Дарман ансамбле булһын мул, Алтынай ансамбле мул, башка ансамбльләр мул. Улар йырлайдар, бейидәр, сыгыш яһайдар. Берничә ел элек безнең Луиза Закирьянова дигән студентыбыз башлап ибәргән ине. Бүгенге көндә ул үзе директор вазифаһын биләй Өфө калаһында урынлашкан. Был моторлык студияһының ул Азия Сибир конкурсында икенче вице-мисс булып кайткан ине. Ә быел безнең икенче курс студентыбыз Гөлназ Шәмсетдинова гран-при яулап кайтты. Һәм шуны әйтергә кирәк. Айгөл Валиева дигән студентыбыз Рәсәй студентлары исеменнән сыгыш яһап, дөнья кимәлендә иң матур 10 кыз исеменә индерелде. Билдәле Сәсәния филология фәннәре докторы Розалия Әсфәндияр кызы Солтангәрәева итәкләгән Сәсәндәр мәктәбе эшләп килә. Һәм безнең кызларыбыз, егетләребез Башкортстан Республикаһы кимәлендә генә түгел, ә Калмыкстанга, Казакъстанга барып мастер-класслар үткәрә. Актер Илнур Лукманов итәкләгән Корус безнең фольклор ансамбле эшләп килә. Улар төрле билдәле драматургларның әсәрләрен сәхнәләштереп, республика гына түгел, хатта сит илдәрдә дә билдәлелек яулай башланалар. Әлбиттә, безнең бакалавриаттан тыш үз юнәлеш буенча магистратура эшләп килә. Уның беренчеһе лингва-культурологик белем бирү, икенчеһе сагыштырма тел гыйлеме һәм өченчеһе фольклор буенча белемеңне камиллаштыру. Һәм шуны әйтергә кирәк, бында тик башкорт филология факультетын тамамлаган студентлар гына түгел, башка факультетты тамамлаган студентлар да килә. Һәм бунан тыштагы Рәсәй, хатта сит ил студентларын да без кабул итәбез. Менә ошо магистратураның үз юнәлешенә без мәктәп укытучыларын да сакырып калабыз. Чөнки бүген заман талабы, магистратураны тамамлаган укытучы гына ул нык басып тора һәм бында бигрәк тә ФГОС системаһы буенча эшләгәндә зур гына ярдәм буласак һәм кайда гына барһа ла ул Рәсәй кимәлендәме, сит илдәме ул укытучы югалып калмаячак. Әлбиттә, безнең факультетыбыз алдынгы факультетларның береһе буларак һәм педагогик вуз составындагы факультет буларак төрле мәктәптәр, колледждар һәм вуздар менән тыгыз бәйләнештә эшләй.
Безнең факультетты тәмамлаган студентлар, әлбиттә, педагогик вуз буларак, тәү сиратта улар мәктәптәргә бара. Улар уны бик яратып башкара. Практика вакытында балалар белән аралашу, укытучылар белән аралашу, уларны тагыланыграк мәктәпкә сакырып тора дип әйтә инде. Улар башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы буларак, урыс теле һәм әдәбияты укытучысы буларак, инглиз, кытай теле укытучысы буларак мәктәптәргә барып, үзләрен педагог буларак хынай һәм бүгенге көндә бик күп укытучыларыбыз һөҗүмтәлә атказанган, Башкортстанның атказанган укытучысы дигән исемнәрдә йөрүтә. Һәм унан тыш, әлбиттә, администрацияларда, кала администрацияһы булһынмы, район администрацияһы булһынмы, телевидениега, радиога, архивтарга, гәзит һәм журнал редакцияларга һәм башка йөрдәргә безнең студентларыбыз бара. Бүгенге көндә белемле булһаң гына һинең киләсәгең бар. Һин максаттарыңа ирешә алаһың һәм һин ысын кеше булып яшәй алаһың.